Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улга таба койбер темалар турында кыскача. Балалар белән урманда йөргән һәм хастаханәгә эләккән шолда бер ир-ат йылан аның кулын тешләгәннән соң реанимациягә эләккән. 1 сентябрьгә яңа мәктәп, 16 мега мәктәп мәгариф үзәге төзелеше тәмамланды. Балалар белән урманда йөргән һәм хастаханәгә эләккән шолда бер ир-ат йылан аның кулын тешләгәннән соң реанимациягә эләгә. Бу 5 августта була. Бүген 5 госпиталь пациентын реанимация бүлегеннән гадәти палатага күчерделәр. Ир-ат медицина хезмәткәрләренең вакытында күрсәткән ярдәме нәтиҗәсендә терелеп килә. Аның белән бүген безнең төшерү төркемендә очрашты. Русланның сул кулы бик нык шешкән, бу йылан тешләү нәтиҗәсе. Ир-ат сөйләвенчә, шимбә көнне ул балалар белән Белаус янындагы урманда йөргән, шул арада гөмбәдә җыйган. Чираттагысын күргәч, аны алу өчен иелә. Коры үләндә Руслан сөйрәлүчене күрмәгән һәм аны йылан тешләгәнен дә аңламый кала. Аннары гына аның ничек китеп барганын күрә. Башта көчле авырту булмады, ди 5 хастаханә пациенты. Ул бармакны тешләде, ләкин аны бик сизеп булмады. Ширки кебек тешләгән кебек, аны бик сизеп булмый сразу же. Вот, ул соңыннан менә отек булып чыга инде азак. Ашыгыш ярдәм бригадасы Русланны урманнан туры хастаханәгә алып киткән. Хәзер аның тормышына һәм сәламәтлегенә бернинди дә куркыныч янамый. Медицина хезмәткәрләре ярдәмендә ул әкренләп терелә. К сожалению, за эту неделю поступает уже второй пациент с укусом змеи. Тоже был молодой человек, мужчина, работал в огороде. Во время работы его случайно укусила змея. Пациент сразу же незамедлительно вызвал скорую помощь и был доставлен в 5-ю городскую больницу, где был госпитализирован. Ир-атны күптән түгел генә өенә чыгаралар. Табиблар әгәр йылан тешләсә, антигистамин препаратны шунда ук эчәргә киңәш итә. Кулны йөрәк дәрәҗәсеннән түбән тотарга кирәк. Шулай иткәндә агу акрынрак тарала. Һәм әлбәттә шунда ук медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итәргә кирәк. Жгут накладывать не рекомендуется, потому что при наложении жгута идет застой крови, и при снятии его яд может с током крови быстрее поступить в организм. Быел йыланнар гадәттәгедән иртәрәк активлашты. Барысы да яз һәм җәй аномаль эссе һава торышы аркасында. Беренче йылан чагу очрагы май аенда ук теркәлгән. Шул вакыттан бирле йылан тешләгән пациентлар саны 7 кеше тәшкил итә. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Һәм бу статистика 5 хастаханә буенча гына бирелә. Азилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 16 мега мәктәп мәгариф үзәге төзелеше тәмамланды. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Ганиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, мәгариф учреждениесе элекеге гараж кооперативы урынында 34-нче комплекста урнашкан. Толырак хәбәрчебез материалында. 16 белем бирү үзәге 1501 укучыга исәпләнгән мега мәктәпне рекордлы кыска вакыт эчендә нибары 8 айда төзегәннер. Норматив сроклар буенча мондый объектларны төзүгә 3 тапкыр күбрәк вакыт бирелә дип билгеләп үттеләр бүген мэрияда. На сегодняшний день строительно-монтажные работы по школе в 3-4 микрорайоне завершены. Ведется итоговая проверка инспекции государственного строительного надзора. Такая же... Школа готова, в принципе? Школа готова, Наиль Амбарович. Притяжение микрорайонында мәктәпне төзекләндерү эшләре тәмамлана. Төзүчеләр йомгаклау тикшерүенә чыга. 1 сентябрьгә мәгариф учрежденияләре үз ишекләрен ачарга тиеш. Педагогические коллективы и детские коллективы новых образовательных учреждений на сегодняшний день сформированы. Что касается приемки, у нас стартовала приемка образовательных учреждений с 1 августа. Она будет идти до 14 августа по итогам. Отдельную информацию доведем. Комиссия составында башка мәктәпләрдән укытучылар, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бар. Һәр белгеч белем бирү учрежденияләрен үз юнәлеше буенча тикшерә. Нинди дә булса җитешсезлекләр ачыкланган очракта аларны яңа уку сезоны башланганчы бетерү зарур. Азилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кайнар су урынына җылы су ага. Мондый проблема 48-16 күп катлы йортында яшәүче шәһәрдәшебездә барлыкка килгән. Чаллы сүзләренчә, берничә ай дәвамында аңа бүлмә температурасындагы су өчен кайнар су тарифлары буенча түләргә туры килә. Азилә Шәймөхәммәтова теманы дәвам итәчәк.
Видеокамера суның температурасын күрсәтми, әмма койнар су аккан кран астында Рәбига Гыйззәтуллина кулын күпме тотканына карап, су градусының нормативтан түбәнрәк булуын ачыклап була. Аның сүзләренчә, кранны кабызгач, су җылынганчы 20 минут көтәргә туры килә. Әмма шуннан соң да әле ул җылымсагына килә. Су бар, кранда су бар, салкын суга. Сантехник кирде. 17 минут, 20 минут агызып торыгыз ди. Су бит аннан соң җылына ди. Но мен бит пенсионер, шул бер пенсияга, үстебенә сыярлык пенсияга яшим. Ә мин хәзер шуннан соң шул акчага мин 22 минут, 17 минут агызып торганга бит койнар су өчен ала акчаны, салкын су өчен түгел. Бу хәл 4 ай чамасы элек башланды дип зарлана Рәбига Гыйззәтуллина. Пенсионер сүзләренчә, ул берничә тапкыр идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсез. Полотенцесушитель Русчалап әйтәм инде. Ул минем хәзер 3 ел эшләми. Мин әйтә алмыйм, бер дә 3 ел буена эшләми дип. Аны включать итәләр дә бер 15 минут, сәгать ярым эшләргә может. И все, чык кына итә дә, нәрсәдер изе üzülгән кебек була да, шуннан бетә. Ә хәзер менә мартның 22-сеннән бирле юк су. Автозаводский идарәче компаниясында аңлатуларынча, фатирларның берсендә стояк буенча сөлге киптергеченә баручы кран урнаштырылган. Ул хәзерге вакытта ябык, бу йорт проектында каралмаган. В связи с этим и связано отсутствие нормативной температуры горячего водоснабжения. Управляющая компания ежедневно делает обходы для выявления данного нарушения. Не все собственники предоставляют доступ к квартире. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә, подъезд ишегенең керү төркемендә фатирларга керү мөмкинлеген тәэмин итәргә тиешлеләр күрсәтелгән белдерү эленгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Кыска вакытлы ялда булган тагын бер төркем хәрбиләр Чаллы мэры белән очрашты. Бу инде 10-нчы юбилей очрашуы. Безнең төшерү төркеме дә чарадан читтә калмады. Сугышчылар белән аралашты һәм аларның шәһәр башлыгы белән нәрсә турында сөйләшкәннәрен белде. Чаллы мэры белән хәрбиләрнең очрашу урыны шатлык яшьләр үзәге булды. Алар билгеләнгән вакытка ярты сәгать кала килә башлады. Тудым, үстем Чаллыда. Янәшә жылга бар Кама дигән. Шуның өчен Кама алдым. Үземнең позывнойна. Хәрбиләр туганнарының горурланулары турында сөйләделәр. Гордятся мной. Мама, конечно, расстроилась. Но слава богу, соцработников получилось добиться, чтобы пока меня нету, за мамой кто-то ухаживал, потому что мама у меня на инвалидности 3-й группы. Нацизм не должен проходить. Я не хочу, чтобы мой ребенок воевал, чтобы это побыстрее закончилось. А родные гордятся, конечно, гордятся. Все говорят спасибо. Когда все это началось, с 2014 года, были переживания, все равно, когда видишь несправедливость, гибель людей, детей. Сугышчылар Чаллы мэренә әйткәннәре турында уртаклаштылар. Кайберәүләр үз гаиләләренә ярдәм иткән өчен рәхмәт белдергән, икенчеләре нинди дә булса мәсьәләләрне хәл итүдә ярдәм сораган. Теге елда минем икенче бала туды. Мэр Чаллының мэры безгә 100 мең сум бирде. И һәм ярдәм итә инде. Я попросил, чтобы маме реабилитацию сделали. У мамы 2 инфаркта. Друг за другом тяжело маме. Все записали, все будет, все сделают. Спасибо за гуманитарку, которую предоставляют. Что попросить? Просить больше не о чем. Все, что предоставляют, за это спасибо большое. Этого хватает. Шәһәр башлыгы Наил Мәхдиев якын арада хәрбиләрнең гаиләләренә тагын бер ярдәм чарасы күрсәтү турында карар кабул ителәчәген хәбәр итте. Мы поможем и поддержим сертификатами в преддверии 1 сентября, начала учебного года. На этот сертификат можно будет приобрести в магазине все необходимые принадлежности для тех детей, которые пойдут в школу. На эти цели город тоже выделяет около 4 миллионов рублей. Традиция буенча очрашудан соң хәрбиләргә бөтен җирдә йөри алырлык итекләр һәм кирәкле әйберләр белән капчыклар бирелде. Анда исә балаклавалар, башлыклар, термокиемнәр, коры ризыклар һәм башка күп нәрсәләр бар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Продсклад «Победа». Колбаса вареная молочная 500 грамм 119,90. Купаты шашлычные 400 грамм 139,90. Все нужное по низким ценам. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е. Телефон 8 919 626 30 70. Прием детского невролога высшей категории Холговой Ирины Владимировны. Центр восстановительной медицины. Телефон для записи 91 05 85.